5 октябрь илебездә матур байрам укытучылар көне билгеләнә. Ә инде ошо көндә булһа ла укытучылар әзрәк кенә ял итеп алган өчен мәктәп гимназияларда дублёрдар көне үтә. Рәми Гарипов исемендәге гимназия укучылары ошо көнгә ничек әзерләнгәннәр икән? Әйдә карап китәйек. Дублёрдар көнендә укытучылар менән урындар алмашты. Был байрамды кызлар егетләр түземһезләнеп көтте. Хатта уку елы башында ук дәресләрдә бүлешеп алды. Һәркем үзенә йөкмәтелгән эште зур яваплылык белән башкарып чыгарды. Динара, менә һиңа шундый һорау, директор эше авырмы? Әйе, бик авыр, сөнки һин бөтә өсендә яуаплы. Мин быел беренче тапкыр директор, сөнки мин бу гимназияның президенты. Ел һайын президент бында, дублер көнендә директор була. Дәрес үткәрү өчен алдан ныклап әзерләнергә, теманы ентекләп өйрәнергә кирәк. Киләчәктә укытучы булырга теләүчеләр тап бүген үзләренең хәләтен һанап караны. Бүген һин нинди дәресләр укыттың? Мин бүген башкорт теленнән укытучыларга дәрес алып бардым. Бик күңелле үтте. Без үзебез видео төшерергә өйрәндек башкортса һәм мин 5 кешегә 5 куйдым һәм 1-2 куйдым. Нимәгә 2 куйдың? Ул тыңламай утырды дәрес буе. Шулай ул 2 куярга кирәк укытучыларга. Укытучы һөнәренең нинди үзенчәлекләре бар? Укытучы булу еңелдән түгел, ул балалар менән эшләү, психологияны белү, бар яктан да өлгү булу. Дублёрдар көнендә укытучылар да мәктәп елдарын искә төшереп укучылар булып дәрестә катнашты. Бүгенге көн һезгә охшанымы? Әйе, әлбәттә бик охшаны. Без беренче дәрес права дәресендә булдык. Безгә мәктәп укытучылары тураһында суд залында утырып укучылар күзлегеннән укытучылар тураһында дөрес сүзләр ишетергә туры килде. Шуннан физкультура дәресендә булдык, волейбол уйнадык. Нисәгә еңдек? 15-кә 20. 15-кә 20 белән икенче команданы еңдек. Балалар ролен нык уйнап китте инде, хәтта нык күңелле булды. Шуңа карамастан, моны география әйтәйек фәненнән булган белемнәрне искә төшереп алдык инде. Дублёрдар көне гимназиябыздагы иң сагыу байрамдарның береһе. Елдагы бик текә үтте ул. Укучылар да, укытучылар да канәгать калды. Укытучы ул иң изге, иң кирәкле һөнәрләрнең береһе. Укытучыларга без түземлек, акыллы укучылар теләйбез. Илназ Килмөхәммәтов, Азамат Даянов, Тау-Тау хәбәр өчен.